Эй, Илшат, сен қайда? Мен мында. Сәлем. Нәрсе эшлейсең син мында? Мен мында казаклардан качып ятам. Ә синең күзләрең әйбәт күрәме? Күзләрем нәрсәне әйбәт күрә, нәрсәнедер начар күрә. Әйдә тикшерәбез. Но, Эх, димәк, ул стакан начар булган. сумкаңда гел үзең белән нәрсә йөртәсең? Һава һәм су. Иң сирәк куллана торган әйберең нәрсә? Иң сирәк куллана торган әйберем ул минем наркотиклар дип ышанып калам. Чәйме, кофеме? Кахва. Чәй генә бар иде. Но мин ышанып карыйм аның кахва икәненә. Ичкән иң сәер әйберең нәрсә булды? Мискалиновый сок булыр иде, әгәр мин аны ичеп карасам, но мин ичкәнен юк әле. Ышанам, бу бик сәердер иде. Соңгы караган фильмың нәрсә булды? Әпитә. Иң шәп, матур һәм искиткеч фильм нинди? Иң шәп фильм ул әлбәттә Интерстеллар. Кристофер Нолан. Ә иң шәп татар фильмы нинди? Иң шәп фильм Әпитә. Сәлам, Илшат. Ултыр әле. Хатыны бәйләмә, бала белән әз вакыт үткәрәсең. Нәрсә әйтергә? Аңа әйтергә король Лев. Мин киттем эшкә диергә дә. Яра, мин киттем. Илшат. Синең бит ике кызың бар. Бу синеке түгел. Бу да? Ой, Җәннәт Сәгъдәт түгел. Гафу итегез. Әти булуның нәрсәсе авыр? Әти булуның эштә каршылыклар тудыруы авыр, янәсе вакыт җитми, янәсе игътибар җитми. Әгәр тынычлан алсаң, моментта барысы да үз урынына баса. Супер көчең булса, бу нинди көч булыр иде? Супер көчең булса, кешеләрнең аңларына кирип, эшләренә кирип, аларның шын теләкләрен белү булыр иде. Әйдә, эскә менеп карыйбыз. Эшкә менеп карыйбыз. Шиксез күләмдә акчаң булса, нәрсә эшләр идең? Шиксез күләмдә акча булса, кешеләргә бу дөньяның шын матурлыгын аңлатырга тырышыр идем. Белмим әле ничек. Синең иң шәп бүләк ул нәрсә? Иң шәп бүләк ул әлбәттә китап һәм иң шәбе ул эмоциялар әлбәттә. Синең тормышың фильм булса, саундтректа нинди көй уйнар иде? Минем саундтрек булыр иде мөгаен, хәзер әйтәм. Карыйбыз инде инде калып тора. Бәлки мондадыр ул. Син нинди предметсыз яшәй алмыйсың? Мин үземнең тәннән башка яшәй алмыйм, әгәр аны предмет дип санасак. Ого, нинди турба. Ә син аның белән селфи ясый аласыңмы? Мин аның белән селфи ясалам, мин аның белән бүтән әйберләрдә ясый алам, әгәр теләсәгез. Кирәкми. Я, Фотода безне билгеләргә онытма. әлбәттә. Бу ничәнче сорау дип уйлыйсың? Бу уйлыйм 27-нче сорау. Бик якын. Иң еш куллана торган хэштегың нинди? Мин хэштеглар кулланмыйм. Ә иң еш куллана торган эмодзи нинди? Эмодзи ул серф тактасында йөри торган дөя. Син аны күрсәтә аласыңмы? Соңгы укыган китабың нинди булды? Вадим Зеландның пространство вариант. Ә берничә мәртәбә укыган китабың бармы? Бар. Алифба. Казаннан күчеп китәргә кирәк булса, бу нинди ил булыр иде, шәһәр булыр иде? Бу булыр иде яки Нью-Йорк, яки Мәскәү, яки Балташ. Менә монда нәрсә күрәсең? Монда күрәм, әгәр җир шары гармониядә яшәсә, безнең планета, аның глобусы шундыйрак формада булыр иде, картасы шундыйрак формада булыр иде. Син нәрсә белән горурланасың? Мин горурланам үземнең кеше булуым белән, бу иң зур агылык дип уйлыйм. Син уңагаймы, сулагаймы? Ситуацияга карап һәм кешесенә карап. Сул кулың белән әнә теге холстка үзеңнең рәсемеңне ясый аласыңмы? Әлбәттә, синекен дә ясый алам. Әйдә үзеңнекен. Син кайчан соңгы мәртәбә җыладың? Мин еладым 1-2 атна элек. Нәрсә аркасында? Аркасында түгел, эчендә. Нәрсә эчендә? Или астында. Бик матур килеп чыкты. Илшат, рәхмәт сорауларга җавап биргән өчен. Рәхмәт сезгә. Әле күрешәбез. Яп.